Поклон этих курыши балает, секундочку. Поклон и раз, два, три, четыре. Айляндер становка. Балаларға несе еш? Балалар сол Байназар мектебінен бітірді. Байназар мектеп балалары ошо быйылда кружогунда йөриләр. Беренче, икенче, өченче класста. Былтыр республиканский конкурста 3-нче орын алдык. 56 коллектив арасында, образцовый коллектив арасында 3-нче орын алдык. Ауырмы эшләбе балаларымнан? Аурак бухала, үзенең еңеллеге, куанысы бар инде. Балалар ихласлар, бейгеләре килеп тора. Шуңалар менән эшләү хәтта авыр дип әйтмәкмен мин. Өйрәтү авыр баһала, зато результаты куаныслы, шатлыклы. Результат бар инде. Нисек атала һеҙҙең коллективығыҙ? Коллектив беҙҙең атала Азамат ансамбле, образцовый Азамат ансамбле. Байназар мәктәбенең коллективы. Бұлар последователь. Бар біздің еще старший группа, бар средний группа, әлегі бұлар бәлкіс группалары.
Поклон. Два. Поклон.